Өлкә яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Сезонлы авырулар. Мәктәпләрдә карантин игълан ителерме? Белгечләр нәрсә киңәш итә? Геройлар эзе буйлап, азнакайлылар үз каһарманнарын искә ала. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр сәләтләрен күрсәтә. Быел сезонлы авыруларның охшаш симптомнары бар һәм алар барысы да ОРВИ грипп һәм коронавирус инфекциясе өчен дә хас. Әлеге темага бәйле сораулар белән район башлыгы Тимур Нагуманов туры эфир барышында кузгатты. Декабрь башыннан Әлмәт районында авырулар саны сизелерлек арта. Авыручылар арасында 46%-ны мәктәп укучылары тәшкил итә. Бу хакта туры эфирга кунак булып кушылган Әлмәт балалар шәһәр хастаханәсенең сырхауханы эше буенча баш табиб урынбасары Тамара Черемисина белдерде. Аның сүзләренә караганда, бүген Әлмәт районында якынча 4000 бала авырый. Бу күбесенчә мәктәп яшендәге балалар. Авыручыларның гомуми структурасында алар якынча 46% тәшкил итә, дип ачыклап кертте белгеч. Сыйныфларда укучыларның 20%-тан артыгы авыру булса, без класслар буенча карантин игълан итәбез. Мәктәп укучыларның 25-30%-тан артыгы чирләсә, бөтен мәктәпкә карантин салына. Әлегә мәктәпләрдәге авырулар саны шундый чиккә җитмәгән. Район башлыгы билгеләп үткәнчә, вәзгыять контрольгә алынган. Хакимиятләр авырулар белән бәйле вәзгыятне көн сайын иртән һәм кичен бәяли. Если где-то цифры будут уже приближаться к критическим, мы будем принимать оперативное решение. Поэтому гарантировать, что... Әгәр кайдадыр саннар кискен артса, без тиз арада карарлар кабул итәчәкбез. Ел азагына кадәр нинди дә булса уку йортында карантинга китмәвебезне тәкъмин итәргә ярамый. Ләкин әлегә саннар безгә карантинга китәргә кирәк түгел диләр. Распространение дальнейшего болезни, но пока цифры нам говорят о том, что дальше нам уходить на карантин нет необходимости. Шулай ук ул мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләренең балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә керү фильтрларын көчәйтергә, ата-аналарны балаларның сәламәтлеге тормышына игътибарлырак булырга һәм нинди дә булса симптомнар ачыкланган очракта аларны укуга җибәрмәскә өндәде. Рәсми мәгълүматларга караганда, Татарстанда коронавирус инфекциясе белән 191,745 кеше авырган. Бу пандемия башланганнан бирле теркәлгән рәсми саннар. Шулар арасыннан 188,690-ы сәламәтләнеп аякка баскан. Хәзерге вакытта таҗлы вирус диагнозы 1047 кешедә теркәлгән. Бу һәм башка сезонлы авыруларга каршы торыр өчен кеше иммунитетын ныгытырга тиеш, ди белгечләр. Бүген бу хакта табиблар белән узган матбугат конференциясендә сүз булды. Профилактиканың төрләре һәм сәламәтлек ныгыту ысулларын Лина Хәсәншина белеп кайтты. Авыруларны дәвалауга карый профилактикалау файдалырак. Белгечләр рационга аксым, Б һәм С витаминнарын кертергә, җәмәгать урыннарында булганнан соң кулларны сабынлап юырга, ешрак бүлмәне җилләтергә һәм саф һавада булырга киңәш итә. Сезонлы авырулар профилактикасы әлеге темага бүген Әлмәт башкарма комитетында мәгълүмат конференциясе узды. Анда Россия кулланучылар күзәтчелегенең Татарстан буенча идарәсенең Әлмәт, Зәйли, Нагорск һәм Сарман районы буенча территориаль бүлеге начальнигы Ирина Хайруллина, перинаталь үзәк белән Әлмәт балалар шәһәр хастаханәсенең сырхауханы эше буенча баш табиб урынбасары Тамара Черемисина һәм акушерлык гинекология ярдәм буенча баш табиб урынбасары Ольга Карнаухова, медик-санитария частенең терапевт табибы Римма Якупова катнашты. Белгечләр авыруларга үзләрен ничек тотарга икәнен киңәшләр бирде һәм статистика белән таныштырды. Начиная с сентября месяца по сегодняшний день 6,6% взрослого населения переболело респираторной вирусной инфекцией гриппом и 22,7% детского населения. Урамда сөйләшү, ябык биналарда озак сулау ширләргә китермәс өчен борынны юарга һәм авызны чайкатырга кирәклеген билгеләп уздылар. Иммунитет көчле булсын өчен сәламәт яшәү рәвешен алып бару һәм физкультура белән шөгыльләнү мөһим. Белгечләр балаларга файдалы майлар омега-3 һәм 6 бирергә, аларны йөткерү культурасына өйрәтергә, бер тапкыр кулланыла торган салфеткалар белән тәэмин итәргә кирәклеген аңлатты. Сезонлы авыруларны профилактикалауның бер ысулы эпидемиядан 3 атна алдан прививка ясату. Сентябрьдән башлап барлык медицина учреждениеләрендә иммунация ясарга була. Табиблар сүзләренчә, ул чирдән коткармый, ләкин авыр формада чирләүдән саклый. Узган елда 60%-тан артык халык прививка ясаткан булса, бүген 50% әлмәтле сезонлы авыруларга профилактика ясаган. Лина Хәсәншин, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакай шәһәренең балалар иҗаты үзәгендә геройлар изе буйлап дип исемләнгән чара узды. Районда барысы 14 герой исәпләнә. Шуларның 5-се хакында әлеге бәйрәмдә истәлекләрне яңарттылар. Анда ветераннар советы, мәктәп укучылары, районның геройлары туган авылларындан вәкилләр катнашты. Бәйрәмгә килүче һәркемне мәктәп укучылары шулай ягымлы каршы алды. Инструменталь ансамбль башкаруында геройлар хөрмәтенә музыка яңгырады. Яшь эстабарлар катнашучыларның түшләренә тасмалар беркетте. Батырларның даны мәңгелек. Бүген Азнакай шәһәренең балалар иҗаты үзәгендә районның 5 батырын, героен искә алалар. Аларның 4-се Советлар Союзы герое, ә берсе Россия герое. Очрашуга әзерләнү алдыннан Мәгариф музее җитәкчесе Наилә Шәяхмәтова җитәкчелегендә мәктәп музейларының эстабарлары геройлар изләрен, тормыш юлларын өйрәнеп, Туймазы, Октябрьский шәһәрләрендә һәм Илбәк авылы музейларында булып кайтканнар. Балалар һәрбер герой турында җентекләп сөйләячәкләр, аларның тормыш юлларын күрсәтәчәкләр экраннарда һәм шулай аларга багышланган, алар тормышына багышланган җырлар багышлаячакбыз. Советлар Союзы герое Иван Никитин 1892 елның 30 майында Шимадур авылында туа. Анда 3 класс тәмамлый, патша армиясендә хезмәт итә. Беренче бөтен дөнья сугышында катнаша. 1919 елдан Кызыл армия сафларында хезмәт итеп, 1922 елда гражданнар сугышында катнаша. Мы гордимся, что с нашего села ушел такой Авылыбыздан шундый герой үсеп чыгу белән без бик горурланабыз. Иван Никитин фронтка Шимадур авылыннан китә. Авылыбызның һәр йортына кагылган ул сугыш афәте. Иван Моисеевичка ул чакта инде 50-дән өстә була. Сөйләүләр буенча барысы да аңа батя дип дәшкәннәр. Аны хөрмәт иткәннәр, ул күпләргә үрнәк булган. Именно такой человек жил в нашем селе. Геройларның тагын берсе Әкрәм Вәлиев 1924 елның 17 апрелендә Илбәк авылында крестьян гаиләсендә дөньяга килә. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Бурятиягә китә. Анда клуб мөдире булып эшли, шахтада алтын юучы булып та хезмәт куя. 700 граммнан артык самородок таба. Менә бу Әкрәм Вәлиевнең шулай тәвәккәл булуы әнисеннән килгәндер дип уйлыйм. Менә бу чарага мин бик теләп килдем. Bir şaradan da kalmaska tırışam. Oznakayımızda şu şaralar, her türlü şaralar ötüp tura. Ülkenlerge her vakit hürmettir. Азнакайлылар шулай ук Советлар Союзы герое Петр Монаков, Фәйзулла Авлетдинов, Россия герое Ильяс Дауди үткән юлларны күзәттеләр. Бәйрәм күңелле чыгышлар белән үрелеп барды. Көз шәһәр паркында городки уйнау һәм фитнес белән шөгыльләнү өчен корт төзелә. Соңгы вакытта онытылып килүче урамда узучы спорт төрен торгызу, әлбәттә, нефтчеләр ярдәме белән мөмкин була. Шәһәрчекләр уены мәйданының тантаналы ачылышына Лениногорск һәм Әлмәттән 100-гә якын кеше җыелды. Очрашуда район башлыгы Тимур Нагуманов әлмәтлеләрне бу ачылыш белән тәбрикләде һәм биредә теләге булган һәркем уйный алачагын билгеләп узды. Чарада ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин, спорт идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин да катнашты. Нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә беспринципное чтение, принципсыз укулар проекты буенча кичә узды. Әлеге проект бүгенге чорның иң матур һәм гадәти булмаган әдәби театраль программаларының берсе. Аның кысаларында хәзерге заман прозасын авторлар һәм актерлар үзләре укый. Проектның авторы Александр Цыпкин Әлмәт тамашачысы өчен үзенең хикәяләре белән чыгыш ясады. Сүз уңаеннан һәр шәһәр өчен ул яңа программа белән катнаша. Бу проектны тагын да кызыклырак итә. Маленькие тиражи книг, а когда ты читаешь со сцены, то это из-за распространения. Китап тиражлары бик әз. Кеше укымый хәзер. Яхшы тираж дигәндә 100 мең, бу күп түгел. Сәхнәдән укыганда без әдәбиятны популярлаштырабыз һәм шулай итеп кемдер безнең чыгышны ишеткәч, китап сатып алу теләге барлыкка киләчәк. Каких-то авторов на наших чтениях потом покупают книжку. 2013 елда Әлмәттә «От сердца к сердцу» йөрәктән йөрәккә дигән игелекле конкурс барлыкка килә. Инде 10 ел дәвамында ул мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә үз сәләтләрен күрсәтергә, бәялә бетергесез игътибар һәм танылу алырга мөмкинлек бирә. Катнашучыларны һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында безнең төшерү төркеме дә булды.
Йөрәктән-йөрәккә иҗат конкурсы ел сайын ветеран-инвалидлар терлекләндерү үзәгендә уза. Күргәзмәдә сәнгать тукымасы да, чигү дә, бәйләнгән кием салым да, ясалган рәсемнәр дә, бизәкле әйберләр дә бар. Конкурсның нигезләмәсе катнашучыларны берничек тә шикләми. Көздән башлап 65 катнашучы жюри хөкеменә Татарстанның төрле почмакларыннан 80-нән артык үз эшләрен җибәрәләр. С поделками я пришла, и вот уже 5 лет я участвую. Ну, поделки делаю, потому что у меня руки, пальцы онемеют, но я стараюсь их разрабатывать. Вот поэтому каждый год что-то придумываю и приношу. Бәйгене хәйрияче Марина Власова оештыра. Быел ул Татнефть хәйрия фонды грантын ота. Шуңа күрә приз фонды узган еллардан караганда тагын да тәэсиррәк булып чыкты. Хочу сказать всем огромное спасибо и моим друзьям, кто тоже меня поддерживает в таких добрых проектах. И сказать, конечно, спасибо всем участникам за их мастерство, за талант, за творчество. Бу бәйгедә җиңү мөһим түгел. Үз кулың белән берәр нәрсә булдыра алгансың икән, син инде җиңүче. Бүләкләрсез беркем дә китмәде. Тантанадан соң конкурста катнашучылар һәм җиңүчеләр өчен бәйрәм программасы һәм фуршет әзерләнгән иде. Алия Байрамалова, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мен Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.